галочка куя торган мезгил. Һәм айдаланың шушы урында әйтәсе килә. Еще минем иң зур хыялым сезнең белән дуэт җырларга. Берәр качан ала бергән булса, берәр күңелегез йомшап китеп, а вдруг кем белгән? Мин бик яратам сезне. Күңелемнең нәкъ йомшап киткән чаклары әле. Енді қорқып тұрам, шондай үгірләп мадыр деп барған концертны өзімнің сөздерім белән бозмасам ярар еді, бәлки бір нәрсе сөйләмим микән әллә дип, барса алайда аңлашыла бит инде дип тә уйлап торам. Шулай да бір-ике сүз әйтмичә булдырам мен. Февраль айы, 12 көн син шушы сәхнәдә. Февраль айы безнең өчен бик кызыклы, бик кыска гына булса да бик кадерле ай. Мин элек белмим, хәзер беләм, син дә бит февральдә тугансың икән, белдем. Үткән туган көнең белән дә тәбрик итеп китәсең, беләм, мөмкин булса кушылабызмы тормы? Bizga endi tuban kun kelirga to'g'ri kelmadi, nasib bo'lmadi. Mana bu so'ngman bit mumkin o'tlarga. Shundan fevral degach, do'stlarim, o'zim to'g'ri narsa deb o'ylamag'iz. Men shu yerdan so'ng мәңгелеккә килми шул әниләр. Билсе, минем әниемнең иртәгә туган көне булырга тиеш иде дип әйтәм. 10 февраль беренче тапкыр әнисез каршылай ала торган туган көн әнинең шулай була икән. Нишлисең, мәңгелеккә килми әниләр. Мына шушы җырлар, шушы эмоциялар өчен